Hayırlı gün исәнмесез, Яңа ғасыр каналында Канун, парламент, җәмгыять программасы. Алдагы 25 минутта атнаның сәяси, иҗтимагый вакыйгаларына тукталырбыз. Сишәмбе 9 ноябрьдә Дәүләт Думасы Россия төбәкләрендә хакимиятне оештыру принциплары турындагы федераль закон проектын беренче укылышта кабул итте. Канунны Думаның 317 депутаты хуплады. 66-сы аңа каршы килде, 12-се тавыш бирүдән тыелып калды. Татарстаннан Думага сайланган депутатлар арасыннан 4-се канунны хуплады. 4-се үз мөнәсәбәтен белдерүдән тыелып калды, 7 депутат каршы тавыш бирде. Бу канун проекты төбәк җитәкчесе вазифасының ничек аталуын да, башкарма хакимият органнары җитәкчеләрен дә Мәскәүдә килештерүне күздә тота. Документта төбәк җитәкчеләренең вәкаләтләре чыкканчы да, ил президенты ышаныч югалу сәбәпле дип эшеннән азат итә ала диелгән өлеше бар. Бу канун проекты Россия Дәүләт Думасында бәхәс уятты. Депутатларның канун авторларына карата сораулары күп. Этот закон последний гвоздь в крышку гроба федерализма в Российской Федерации. У нас огромная страна, более 17 миллионов квадратных метров площадь нашей державы. У нас 11 часовых поясов. И когда здесь, в Москве, какой-то чиновник заходит в свой кабинет свой, то на другом конце страны люди уже закончили свое рабочее время. И как вот такой страной управлять так централизованно, это, конечно, невозможно. Региональные депутаты, и многие из них работают нормально, самоотверженно. Я, работая на земле, в этом убеждалась сама неоднократно. И вот мы теперь хотим заменить их работу, поставив всю эту деятельность под контроль безымянных московских клерков. Все будет решаться здесь, в Москве, спускаться какие-то циркуляры. Я думаю, что нам всем это что-то напоминает. По сути, ваш законопроект не только регулирует, но и начинает формировать систему органов региональной власти. Где же самостоятельность субъектов в соответствии с 77 статьей Конституции? Если этот закон будет принят, то Конституция, уставы субъектов должны превратиться в цитатники вашего закона. Әлеге канун проекты Дәүләт Думасына сентябрьдә кертелгән иде. Беренче укылышка чыгарылыр алдыннан төбәкләргә килештерү өчен җибәрелде. 25 октябрьдә сессиядә Татарстан Дәүләт Советы депутатлары аңа каршы чыкты. Парламент рәисе Фәрит Мөхәммәтшин проектны Россия Конституциясына каршы килә дип белдерде. Он же в корне влезает в полномочия субъектов Российской Федерации, нарушая действующие нормы Российской Конституции. Нас заставляют нарушать российские нормы Конституции. 8 декабрьгә кадәр төбәкләрнең аңа төзәтмәләр кертү мөмкинлеге бар. Татарстанның Дәүләт Советы, Президент аппараты һәм Республика хөкүмәте белән берлектә Клишес Крашенинников закон проектына 20 төзәтмә әзерләнгән. Җомга парламентның Дәүләт корылышы һәм җирле үзидарә комитеты утырышында аларны игълан иттеләр. Халык вәкилләрен төбәк парламентларында федераль кануннар буенча фикер җиткерү срогының 30 көннән 15 көнгә кадәр кыскартылуы борчый. Төбәк парламентлары айга бер генә җыелу сәбәпле теге яки бу мәсьәлә буенча фикерне 15 көндә җиткереп өлгерә алмаска да мөмкин. Бу канунны кабул итү Россия субъектларын канун чыгару эшчәнлегеннән читләштерергә китерә. Бу федерализм принципларын бозу дигән сүз ди депутатлар. Әзерләнгән төзәтмәләр төбәк җитәкчесе атамасына да кагыла. Ул төбәкнең конституциясе нигезендә халык фикереннән чыгып билгеләнергә тиеш ди депутатлар. Безнең фикер шул, бүгенге үзгәртүләр кергән Нәнсәң яңа редакциядә Конституцияга кайсы бер законның пунктлары дип әйтик, алар туры килми. Тәкъдим итәбез, үзебезнең менә әзерләгән төзәтмәләр, алар 20 Дәүләт Советының мөмкинчелеге бар, без ул мөмкинчелек белән файдаланабыз. Кемнеңдер башларында шундый уй туганмы, ничекме, гомердән гомер безнең республика беренче президенттан алып, менә шушы бөтен дистәнә еллар без һәр вакыт әйттек. Без Россия белән һәр вакыт бергә, без Россиянең бер улы Россиянең бер төбәге. Шул ук вакытта халыкның мөмкинчелекле булырга тиеш, калырга тиеш, үзенең фикерен әйтергә. Төзәтмәләр буенча Дәүләт Советының киләсе сессиясендә фикер алышу булачак. Шуннан соң алар Дәүләт Думасына юллана. Татар җәмәгатьчелеге дә әлеге канун проектына карата үз фикерен белдерде. Закон ул Татарстанга гына кагылмый. Ул гомумән төбәкләргә генә дә кагылмый. Гомумән Россиянең үзенә кагыла. Аның менә шушы федераль рәвештә яшәүенә йомгак ясау. Шушы рәвештә, начар рәвештә йомгак ясау. Шуның өчен инде әлбәттә менә бу вертикальны арттыру, бүгенге көндә власть вертикален арттыру, ул менә шушы законга китерде. Бу бик начар закон чынлыкта, чөнки ул республикаларны таркатуга юнәлдерелгән закон. Ул федерализм тагы юкка чыгара, бит Татарстан һәм башка милли республикалар федерализм булганда гына яши алалар.
Шуңа күрә бу законның шушы юл белән кирип китүе һәм аны хәзер инде тормышка ашырырга җыеналар, шулай бик зур тавыш белән кабул иткәч. Мин уйлыйм, бу Россиянең алдагы язмышына зур йогынты ясатырган закон булачак тискәре якка. Электә бары кайбер министрлыклар буенча, кайбер министрларның Мәскәүнең рөхсәте белән генә хәзер билгеләп булачак. Мәсәлән, Мәгариф министрының нәрсә бу? Ул да булса Русиядә төбәкләрнең калган вәкаләтләрен сәяси, икътисади, административ вәкаләтләрен бетерү дигән аңлата. Ягъни булай да бездә вәкаләтләр юк иде диярлек, федерализмның фәхәрефе генә калды. Кәгазьдә генә шул кәгазьдә булган федерализмны бетерү дигәнне аңлата. Россия искиткеч зур һәм искиткеч төрле. Анда бөтенләй чагыштырып булмый торган төбәкләр бар. Мәсәлән, анда Якутия, анда үзе бөтен Көнбатыш Европа кадәрге дәүләт, һәм анда 300 мең кеше яши. Һәм мәсәлән, Кавказ, анда Чечня, Дагестан, анда тауларда яшәүче халык, аларның яшәү рәвеше, менталитеты, алар төптән бер-берсенә бөтенләй туры килми. Менә Советлар Союзында да бит инде әйтәләр иде, анда эремчекнең теге майлылыгын хәтта Мәскәүдә хәл иткәннәр дип. Басуга нәрсә чәчәсен, кайчан чәчә башласын, кайчан урасын, шулай ук Мәскәүдә хәл иткәннәр. Бу менә нинди нәтиҗәгә китерде соң? Әйтеп буламы, менә икътисади яктан, хуҗалык көнкүреш ягыннан Советлар Союзында чит илләрне бәреп якты, бөтен кеше машинада йөри иде, фатирда йөри иде дип әйтеп буламы? Алай дип әйтеп бит булмый. Шушы закон кабул ителәчәк. Ителә. Мин шикләнмим, моны итәләр. Ләкин аның арасына ниндидер дә булса шундай компромисс рәвештәге сүзләр кертелер. Һәм шушы рәвештә Татарстанга үзенең менә шушы мустақиллыгын саклап калу мөмкинлеге барлыкка килер. Шушы рәвештә. Шул турда бүгенге көндә минемчә башлатучылар бар, юк түгел, алар бар, булырга да тиеш. Һәм бу турда Татарстан гына түгел, башка республикаларның җитәкчеләре дә шушы рәвештә уйланырга тиеш. Чөнки бу әйтәм бит, кабатлап әйтәм, Татарстанга гына кагылган закон түгел. Бу гомумән Россиянең яшәешенә, аның ни рәвештә федеративме, унитармы булып яшәү турында сорау, я тегесе, я монысы. Татарстан халкына адреслы социаль ярдәм турында канун проектына асылын иде. Республиканы су белән тәэмин итү, эчә торган суның сыйфатын яхшырту программасы ничек тормышка ашырыла? Булар турында бу атнада Дәүләт Советының комитет утырышларында сөйләштеләр. Каралган мәсьәләләр турында безнең алдагы күзәтүдә. Вот смотрите, какая вода, потому что нет пожаров. Если пройдет пожар, это вообще невыносимо, неделю. Как нам пить и как носить? Түбән Карамалыда яшәүче Надежда Зайцева соңгы 6 елда краннан аккан суны эчеп булмый ди. Фильтрларны айга 2 тапкыр алыштыралар. Мондагы күп фатирлы йортларның барысында да хас проблема бу. Кайбер күршеләр фильтрга киткән акчаны аз булса да янга калдыру өчен күрше авыл чишмәсенә йөри башлаган, әмма ул 40 чакрымда. Был сход граждан. Җыеннар да үткәрдек. Бу мәсьәлә инде бер генә тапкыр күтәрелмәде. Эшлибез, яңартабыз диделәр, әлегә кадәр юк. Берут пожарные машины вот здесь. Суны янгын сүндерү машиналары пычрата. Алар гидранттан су алганнан соң кызгылт сары су килә. Кызыл балчыклы кебек. Проблема янгын гидрантларында. Аннан су алганда басым арта, турбаларда җыелган юшкынлы тонык су краннан кешеләрнең өйләренә килә. При достаточной обеспеченности водными ресурсами Татарстан остро стоят проблемы обеспечения населения качественной питьевой водой. Сыйфатлы су мәсьәләсе бүген Дәүләт Советының торак сәясәте һәм инфраструктура үсеше комитетында да төп тема иде. Экология министры төрле районнарда булган тикшерүләр нәтиҗәсен бәян итә. Җир астында су запаслары җитәрлек, 500-дән артык чыганак, 4000-гә якын яңа чишмә ачыклана. Аларны үзләштерү күрсәткечләре нибары 8%. Каждый муниципаль районның стратегические схемы водоснабжения. Просто как издагына түгел, исходя из аналитики астырга. Без бүтін бәйінкені, бүтін районларға, муниципалитетларға ебердек, бір каткына түгел, каяларның су бар. Конечно, біз тағына дәрш әзілерге тиеш. Бүгенге республикада алынган су үрнәкләренең 32% санитар-химик нормаларга туры килмәй челтәрләр искергән. Узган ел коммуналь тармакта булган аварияләрнең 86% су турбаларында килеп чыга. Җәйгә чыксаң су юклыктан я эчә торган суның сыйфатыннан зарланучылар күп. Андый торак пунктлар проблемасын беләләр. Чисто су федераль проекты буенча Яшелүзән районында, Васильева поселогында без проектны эшләп бетердек. Хәзер инде аны документлар рәвештә оформлениесе бара. 2нче елга инде без Нурлат шәһәрендә зур проектны башлыйбыз. Проблемалар инде алар хәл ителә.
кызганычка каршы зур темплар белән түгел. Чиста су программасы буенча эш федераль һәм республика акчалары хисабына башкарыла. 2024 елга кадәр 1 миллиард сум каралган. Киләсе 3 ел эчендә республика халкын эчә торган су белән тәэмин итү күрсәткече 93,8%га җитәргә тиеш. Бүгенгә 93,5%. Нурлат, Биектау, Питрәч, Яшелүзән проблемалы районнар булып санала. Шул ук Түбән Карамалда яшәүчеләрнең борчуын хәл итүнең дә юлы бар. Это поэтапная замена. Мәсәлән, магистральләрне этаплап алмаштырып кына хәл итеп була, моннан кала канализация шелтәрләрен, трубаларны юдырып була. Бу нигездә җылылык шелтәрләренә хас проблема, әмма кирәк чакта су шелтәрен дә шулай чистартырга була. Бу мәсьәләне вакытлыча хәл итү алымы, проектлар булдырып, программалар аша су шелтәрләрен яңарту мәсьәләне тулысынча шишәргә булышачак. Защиты Республики Татарстан. Дәүләт Советының социаль сәясәт комитеты рәисе урынбасары вазифасына Светлана Вострикова сайланды. Депутат Артем Прокофьев Россия Дәүләт Думасына сайлангач, бу урын бушаган иде. Светлана Вострикова кандидатурасын комитет әгъзалары хуплады. Спасибо большое. Комитет утырышында каралган төп мәсьәлә акыл үсешендә үзенчәлекләре булган яшьләрне тормышка яраклаштыру турындагы махсус проект. Аны республиканың халыкны социаль яклау министрлыгы эшләгән. Ул интеллектуаль үсештә тоткарлыклар булган егет-кызларны хастаханәдә түгел, ә фатирларда яшәтүне күздә тота. Бу кайбер категория кешеләр өчен көнүзәк мәсьәлә, чөнки еш кына акыл үзенчәлекләре булган авыру балаларның туганнары алар белән яшәргә теләми, ә хастаханәдә андыйлар тормышка яраклаша алмый. Мы же знаем, что у нас есть сестра, брат. Әйтик, психик авырулары булган энесен апасы карарга теләми. Ул безгә мөрәҗәгать итә һәм без аны приютка урнаштырабыз һәм аның өчен җаваплылыкны үз өстебезгә алабыз. Приходит, обращается к нам, и получается мы забираем его заботу о нем. Увеличивается число лиц, которым необходима будет вот эта помощь. Монда ярдәмгә мохтаҗ кешеләр саны арта. Һөнәри опекуннар институты киләчәктә булырга тиеш дип саныйм. Тик монда караучыларның хезмәт хакы күләме тиешле дәрәҗәдә булу зур әһәмияткә ия. Чөнки ул кеше тәүлегенә 24 сәгать эшли булып чыга һәм аның җаваплылыгы зур. Татарстанда ел саен 1600 бала инвалидлык ала. Шуның 30%-ында акыл үсеше тайпылышлары бар. Мөстәкыйль яши алганнарын киләчәктә үз тормышларын үзләре кайгыртырга өйрәтү максаты тора. Бу категорияга кергән улын яки кызын өйдә караган әти-әниләр өчен дә уңайлы булыр иде ди депутатлар. В этом случае родительская общественность заинтересованы, они могут. Бәлки беренче чиратта өйдә тәрбияләнүче балаларны проектта катнаштыру кирәктер. Әти-әниләре баланы вакытлыча булса да каядыр калдырып тору мөмкинлеге алар өчен отышлы булыр иде. Чөнки мондый әти-әниләр үз балаларыннан иртәрәк үлүдән курка. Миннән соң аны кем карар дип борчылып яшиләр. Социаль фатирларда алар үзләрен карарга, тормышка яраклашырга өйрәнер дигән өмет зур. 2016 елда Татарстан авыр тормыш хәлендә калган балаларга булышу өчен грант ота. Аны нәкъ шушы проектка юнәлдерергә планлаштыралар. Программа нигезендә 3 кешегә бер опекун билгеләнәчәк. 4 аерым фатирда яшиләр. Опекун аларны мөстәкыйльлеккә өйрәтергә тиеш. Депутатлар акыл үзенчәлекләре булганнарга ярдәмгә юнәлдергән проектны тормышка ашыру өчен федераль канунга үзгәреш кертергә кирәклеген әйтте. Я думаю, мы соберемся или рабочую группу. Проектны тормышка ашыру өчен федераль канунга үзгәреш кертү кирәк. Аның өчен эшче төркем булдыру зарур. Проектны тормышка ашыру буенча финанслар мәсьәләсен дә хәл итү кирәк диләр. Социаль яклау министрлыгы аны 2022 елда башларга җыена. Татарстан кырларында эшләү өчен быел 12 миллиард сумлык заманча техник сатып алганнар. Трактор, комбайн, чәчкечләр. Алдагы 3 елда республикада яшелчә саклау өчен махсус складлар төзеләчәк. Татарстан Дәүләт Советының экология, табигатьне саклау, агросәнәгать һәм азык-төлек сәясәте комитеты утырышында 2025 елга кадәр авыл хуҗалыгын үстерү программасы турында фикер алыштылар. Депутатлар аграр министр чыгышын тыңлады. Узып баручы ел авыл хезмәтчәннәре өчен катлаулы булды. Кырылып күп нәрсәгә аяк чалды. Дөрес, хәзер авыл хуҗалыгы ярминкәләрендә продукция мулдан тәкъдим ителә, бәяләр дә кулай кебек. Тик күрсәткечләр мактанырлык түгел. Хуҗалыклар 40 миллиард сумнан артык табышны югалткан. Бәрәңге һәм чөгендернең дә уңышы 30%-ка азрак. Кырлык белән булган анан нәтиҗәсе дип әйтергә мин тискәре нәтиҗәсе ул күпмедер дәрәҗәдә безнең алына торган икмәкне дә, аннан соң яшелчәләрне дә, бәрәңгеләргә дә аларның күләмен бермә-бер киметте. Шулай булуга карамастан да республикада бу продукция белән тулаем тәэмин ителеш бар. Әлбәттә, калган елларга караганда кыйбатрак. Уңышның аз булуы бер бәлә җыеп алынганын сакларга урын булмау тагын бер зур борчу. Яңа корылмалар, заманча җиһазлар кирәк. Алдагы 3 елда бу хәл уңай якка үзгәрергә тиеш. Яңа бина төзергә җыйналар. Ул 100 миллион сумга төшәчәк. Шәхси оешмаларның ярты чыгымын дәүләт капларга җыена. Министр сүзләренә караганда бу проектны Татарстан президенты хуплаган. С президентом у нас
обсуждение было сегодня. Президент белән фикер алышу булды. Документлар әзерлибез. Бәрәңге һәм яшелчә саклагычларын өстәмә төзергә планлаштырабыз. Безнең инде бүген үк предприятиеләр исемлеге проект эшләре дә бар. Киләсе елга кыш дәвамында төзелеш эшләрен башларга планлаштырабыз. Өстәмә рәвештә 20 000 тоннага булса да эшләргә телибез. Гаилә фермаларын үстерү буенча грант ярдәме сорап халык азрак мөрәҗәгать итә башлаган. Быел Татарстанлар шәхси хуҗалыкларны үстерү максатыннан дәүләттән 403 миллион сум акча алган. Узган ел 5 миллион сумга якын иде. Әмма башка юнәлеш буенча финанслау күләме кимеми. Быел авыл хуҗалыгына яңа җиһазлар һәм техник сатып алу өчен 12 миллиард сумнан артык акча бүлеп бирелгән. Карарлар мәсьәләсе дә көн үзәгендә. Бу эшләр буенча без эшне алып барабыз. Үзебезнең аграрно-ветеринарный университет белән дә эшне алып барабыз. Райондагы техникум колледжлар белән дә эшне алып барабыз. Бүген практика мәсьәләсе безнең оешкан. Бүген бөтен һәр студент безнең практика узырга тиеш, именно хуҗалыкка чыгып. Басуларда көзге уҗым яхшы тишелгән дип белгечләр. Киләсе җәйдә һава торышы әйбәт булып, яңгырлар вакытында яуса, быелгы кырлыкның югалтулары капланыр дип өметләнәләр. Бу атнада дәүләт сайты тормышы депутатлар эшчәнлегендәге кайбер вакыйгалар турында кыскача безнең махсус сәхифә «Парламент көндәлеге». Дәүләт сайты рәисе Фәрит Мөхәммәтшин күмәк иминлекне тәэмин итү буенча килешүне имзалаган илләрнең парламентарийлар белән очрашты. Алар тынычлык сакчыларының Казандагы халыкара өйрәнүләренә күзәтүче буларак килгән. Депутатлар чиктәш дәүләтләр арасындагы хезмәттәшлек һәм күмәк иминлекне тәэмин итү турында сөйләште. Исегезгә төшерәбез, тынычлыкны саклаучыларның халыкара өйрәнүләре Казан танк училищесы полигонында бу атнада башланган иде. Анда 6 илдән 2000гә якын хәрби катнаша. Дәүләт сайты рәисе Фәрит Мөхәммәтшин һәм Татарстан Дәүләт Думасы депутатлары Бердәм Россия партиясенең Генераль советы комиссияләре составына керде. Мондый органнарны сайлаудан соң президент Владимир Путин булдырырга кушкан иде. Фәрит Мөхәммәтшин халыкара хезмәттәшлек һәм чит илләрдә яшәүче ватандашларга ярдәм итү буенча комиссия вәкиле. Айрат Фәррахов сәламәтлек саклау, Татьяна Ларионова аналар һәм гаиләләргә ярдәм итү комиссиясенә кергән. Много вопросов. И прием граждан на территориях по раскреплению нашей республики, в общественной приемной лидера нашей партии Дмитрия Анатольевича Медведева, сопровождение законодательных инициатив Государственного совета при рассмотрении этих вопросов Государственной Думой, Федеральным собранием и ряд других. Тиздән Татарстанда китапханәчеләр берләшмәсе барлыкка килергә мөмкин. Дәүләт сайтының Мәгариф, мәдәният, фән һәм милли мәсьәләләр комитеты әгъзалары шундый тәкъдим белән чыкты. Аларның күчмә утырышы милли китапханәдә үтте. Яңа берләшмә китаплар үсеше өчен өстәмә акча җәлеп итәргә һәм федераль конкурсларда катнашырга мөмкинлек бирәчәк диләр. Киләчәктә китап йортларының барысы да заманча интернет белән тәэмин ителергә тиеш. Ә эшкә яшь белгечләрне күбрәк җәлеп итәргә җыеналар. Хәзер китапханәләрдә нигездә 50 яшьтән өлкән кешеләр хезмәт куя. Комитет утырышында китап укучылар санын арттыру мөһимлеге дә ассызыкланды. 1 декабрьгә кадәр физик затлар җир, милек һәм транспорт салымын түләп бетерергә тиеш. Федераль салым инспекциясе 2 миллион 157 мең Татарстанлыга шул турыда белдерү кәгазе җибәргән. Республиканың тупланма бюджетына физик затлардан 8 миллиард 100 миллион сум акча керергә тиеш. Әлегә шуның 3тән 1 генә тупланган. Калганын киләсе 2 атнада түләнеп бетәр дип ышаналар. Тик алдагы еллар бурычын капламаган кешеләр дә бар. Алар ярты миллионнан артык. Салымны ничек түләргә? Түләнмәгән кешегә ни була? Булар турында без салым түләүчеләр буенча эшләү бүлеге җитәкчесе Мөнир Шәйдуллин белән әңгәмә кырдык. Мөнир Әмирович, хәерле көн. Хәерле көн, ишәмисез? Без 1 декабрьгә кадәр салымнарны түләп бетерергә кирәк дибез. Ә менә кайсы кешеләр әле салым хатларын алмаганнарда? Бу очракта нишләргә? Без бүгенге көндә барлык салым түләүчеләргә дә салым түләү кәгазьләрен җибәреп бетердек. Салым түләү кәгазьләре 2 төрле юл белән җибәрелде. Беренчесе, Федераль салым хезмәте сайтында шәхси кабинет ачкан физик затларга электрон рәвештә китте. Аларга кәгазьдә җибәрү каралмаган, бары тик электрон рәвештә генә үзенең кабинетына җибәрелде. Бу инде октябрь башында бу эш төгәлләнде. Һәрбер салым түләүче электрон рәвештә әлеге түләү кәгазьләрен алды. Ә кемнең шәхси кабинеты юк, аларга почта бүлекчәләре аша адрес буенча җибәрелде һәрбер салым түләүчегә түләү кәгазьләре. Әгәр дә берәр төрле сәбәп аркасында
әлеге түлек кәгазьләре бүгенге хәтле килеп җитмәгән икән. Ягъни сезнең шәхси кабинетның ачканда бер төрле авырлыклар килеп чыга икән, сезгә мөрәҗәгать итәргә кирәк салым инспекциясенә. Бу вакытта инде теләсә кайсы салым инспекциясенә, үзегез яшәгән җирдә генә түгел, һәм менә бу сорауга җавап алырга кирәк. Кирәк булган чакта biz яңадан аны дубликат рәвешендә сезгә кәгазьдә бастырып бирәчәкбез. Әгәр дә кирәк булса, шәхси кабинетны ачар өчен яңа логин һәм пароль бирәбез. Иң мөһиме вакытны уздырмыйча 1 декабрь хәтле әлеге түләү кәгазен алырга кирәк, һәм инде үз вакытында әлеге салымны түләп бетерергә. Салымны түләмәгән кешеләргә нәрсә була? Салымнарның һәр төр салымның түләү вакытлары белгеләнгән. Салым кодексы нигезендә аның түләү вакыты 1 декабрь, ягъни 1 декабрь соңгы көн түләү вакыты. Әгәр дә 1 декабрь көне салым түләнелмәсә, 2 декабрьдән башлап пеня исәпләнелә башлый. Һәм салым түләүчегә салым суммасы белән истәмә рәвештә инде пеня суммасында түлисе була бу очракта. Бурычлылар күпме? Кызганычка каршы без бүгенге көндә 100% салымнан да түләп бетерделәр дип әйтә алмыйбыз. Түләмәүче гражданнар да бар инде. Без алар белән индивидуаль рәвештә һәрберсе белән эшлибез. Монда чынлап та аларның менә банкта булган счетларын без карыйбыз. Күпме бар милек мәктәпләре бар. Һәм инде менә күреп торасыз, үзегез дә ул турда хәбәрдан җиткерәсез. Безнең ЮХИДИ хезмәткәрләре белән берлектә рейдлар үткәрәбез. Һәм инде менә суд приставлары менә эшкә керешә. Алар белән рейдлар үткән вакытта аларның менә иң кызганычы техникаларында ареска алырга мөмкиннәр, һәм башка милек мөлкәтләрен ареска алып, аларны сату мөмкинлекләре бар. Суд приставларының инде шул кергән суммадан инде бурычларын түләтү усуллары карала. Һәм тагын бер уңайсыз ягы бар түләмәүчеләр өчен дип әйтик. Алар чит илгә чыкканда, аларны менә таможняда туктату хокуклары да бар безнең ял итәргә барган вакытта күп очракта. Бер тиенне түләмәсәң дә ул бурыч булып саналамы? Андый кешеләрне дә чит илгә чыгармаса мөмкиннәрме? Бер тиенде булса да түгел, инде без чит илгә чыкканда әйтик 10 мең сумнан артык бурычы булган кешеләрне чит илгә чыгарганда тыю мөмкин. Бурыч дигәндә безнең бер тиендә бурыч булып санала, һәм башка зур суммаларда алар бурыч булып санала. Монда инде әйтәсе килә, һәрбер салым түләүче салым әкесендә булган мөнәсәбәтләрен карап торсын иде, һәм бурычлары булган чакта тиз генә аларны түләргә кирәк. Әңгәмәгез өчен бик зур рәхмәт. Исән-сау булыйк, авыртмыйк. Бүгенге менә шушылар, игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Нәкъ бер атнанан очрашканга кадәр мин Фәйрүзә Мәҗитова сезнең белән сау булашам. Кануннарны белегез, парламент тормышын күзәтегез. Сау-сәламәт булыгыз.